Шәмәрдән авылы мәдәният йортында гаилә тарихында гасыр кайтавазы. Тарихта без излебез шәҗәрә конкурсының муниципаль этабы узды. Анда бер юлы 3 гаилә катнашты. Шыңар авылыннан Абдрахмановлар, Измә авылыннан бер нәселдән булган Җихан Шин һәм Саматовлар, Курсабаш авылыннан Мөбарәк Шиннар үзләренең нәсел шәҗәрәсен тәкъдим итте. Бәйге керү юлында әзерләнгән бай күргәзмә белән башланды. Чарадан безнең хәбәр. Күргәзмә майданында беренчеләрдән булып Шыңардан Абдрахмановлар гаиләсе каршы ала. Аларның нәсел агачы дәүләки бабаларыннан башланып китә. Бу авылның иң укымышлы, динле нәселләренең берсе. 8нче буын Җиханша бабаларының 5 малае да данлыклы тегүчеләр, итек басучылар, терлекчеләр, төзүчеләр, үсемлекчелек белән шөгыльләнүчеләр, тимерчеләр була. Бер улы Сәйид Гәрәйнең хаҗ кылырга җәяү баруы үткән заман өчен генә түгел, хәзергесе өчен дә мөмкин булмас шаккаткыч күренеш. Әхмәт Гәрәй, Сәйид Гәрәй, Тимерша, Зариф һәм Закирҗан. Алар бик элеккедән бик уңган тырыш кеше булалар. Итек басу белән, тегү белән, сәүдә эше белән шөгыльләнәләр. Аларның Казанда үзләренең артилләре була. Алар бик оста тегүчеләр булалар һәм бу җитештергән товарларын ерак шәһәрләргә барып сата торган булганнар. Хәтта алар атлар белән Нижний Новгородка хәтле барып җиткәннәр. Наилә Габдрафикова әтисе Исмәгыйльне оста тегүче буларак искә ала. Күргәзмәдә урын алган телогрейка, күлмәк һәм башка киемнәр аның хезмәт җимеше. Ә биредәге иң кадерле һәм борынгы экспонат 77 ел элек Сабантуй батырына дип чигелгән Сабантуй сөлгесе. Иратларның барысы да Бөек Ватан сугышында да катнаша. Аннан соңгы елларда илне торгызуда, төзелеш эшләрендә күп көч куялар. Бүгенге көндә бу нәселдә ат казанган төзүчеләр, спортчылар, эшмәкәрләр булуы белән горурланып яшиләр. Быелгы бәйгедә катнашучы 3 гаиләнең нәселендә дә Җиханша исеме яңгырый. Курсабаштан килгән Мөбарәк Шиннар гаиләсенең шәҗәрәсендә иң күп мәгълүмат Җиханша бабалары хакында. Авылның данлыклы аучысы ачлык, юклык заманында хуҗалыкларга зыян салучы бүреләрне юк итүче була. Йырткыч белән яланкул сугышырлык көчкә ия булган Җиханша нәселенә бүре кушаматы тагыла. Җиханша бабайның була 3 малайы, икесе үлә, берсе исән кала. Мөбарәкша. Мөбарәкша бабайның 5 баласы була. Хәдишә, Дәүләтша, Әхмәтша, Тимерша и Минсара. 3 малай, 2 кыз була аның. Менә бүгенге көндә сезнең нәселдә, менә хәзерге турында сүз бара. Аучылар, гармунчылар, шундый кешеләр бармы бабагызның эшендә? Бар, аныкларыбыз, балаларыбыз уйныйлар. Хәзергесе көндә 12 гармунчы бар бездә. Бик матур гармунда уйнап җырлыйлар. Без бөтен чараларга кушылабыз. Клубларда концертлар бирәбез. Гаилә кыйммәтләре, гореф-гадәтләр, сәләт, һөнәрчелек хәзердә буыннан буынга тапшырылып килә. Күргәзмәдә аның белән бәйле ядкарларның урын алуы да гадәти. Агач эшләнмәләре, борынгыдан килгән эш кораллары, буыннарны берләштерүче предметларны данлыклы бүре нәселенең оныклары саклап яши. Бер нәселдән булган Җихан Шин һәм Саматовлар гаиләсенең 2гә бүленү тарихы да кызыклы. Заманында авыл совет рәисе булып эшләгән Салих бабалары нәсел таркалмасын дип 5 баласын Җихан Шин, 2сен Саматов дип яздырган. 19-нчы гасырның башларында ук 1903 елда туган Самат бабабыз безнең менә шул чорда ук инде Оренбург каласына барып тегү фабрикасы ачкан. Шул вакытта ук ул үз эшен башлап җибәргән һәм ул анда бик уңышлы гына эшләп килгән. Һәм алар әбиебез белән бергә Җиханша бабабызны үзләре кебек батыр йөрәкле иттереп, эшчән итеп тәрбияләп үстергәннәр. Шулай ук безнең Самат бабабыздан туган Салих бабабыз сугыш чорларына туры килгән. Аның тормыш юлы дип әйтергә кирәк инде. Ул сугыштан Аллага шөкер исән-сау әйләнеп кайтып, алар 13 бала дөньяга 13 бала бүләк иткәннәр. Кызганычка каршы 6 балалары озын гомерле булмый. Бүгенге көндә аларның инде 7 балалары тормышта үз урыннарын табып, гаиләләрен корып, бик матур гына иттереп яшиләр.
Һәм алардан туган безнең менә бүгенге көндә барлыгы, монда без 8 буын ныбызны беләбез инде. 8нче буын катнаша безнең монда, иң бәләкәе 5 айлык бала. Һәм безнең менә 7 бала, һәм шулардан барлыгы 167 кеше. Безнең менә шәҗәрә агачыбызга шуларны без табып билгеләдек. Иң борынгы һәм кадерле экспонатлары дини китаплар Шамаил. Электән иҗат, сәнгатькә гашыйк, гыйлемле нәселнең дәвамчылары республика горурлыгы. 14 китап авторы, язучы, журналист Гөлсинә Галимуллина күргәзмәсе, Зәйнәп Җиһаншинаның кул эшләнмәләре, тегүчеләрнең хезмәтләре, Рөстәм Хөсәйновның кубок дипломнары янында да озакка тукталырлык. Мин инде үзебезнең Салих бабайның аныгы булам. Менә безнең Җиһаншиннар һәм Саматовлар нәселе гомергә инде алар менә җырга моңга гашыйк нәсел булган. Менә шуңа күрә минем инде улым Рөстәм Хөсәйнов бүгенге көндә безнең шушы нәселебезнең дәвамчысы, горурлыгыбыз. Ул инде безнең республикабызның рәисе Миннаханов Рөстәм Нургалиевичның стипендия иясе, һәм шулай ук шәһәребез мэры Метшин Илсур Раисовичның да стипендиясына ия булды, әлхәмдүлилләх. Татар азаны 2023 конкурсының гран-при иясе, һәм Созвездие йолдызлык конкурслары лауреаты. Менә мин инде бүгенге көндә шушындый ул үстерүем белән бик горурланам. Ул безнең нәселебезнең горурлыгы. Алим Галимуллин үз пекарнисында пешкән кайнар икмәкне тәкъдим итте. Гафил гаилә компаниясе турында сөйләде. Һәр гаиләнең яраткан тәм-томнары урын алган күркәм табыннар күргәзмәгә миллилек ям истәде. Мондый чараның өстенлекле ягы туганнар очраша, берләшә, фикер алыша. Күрешүләр сирәгәйгән заманда бу иң кадерлесе. Өстәвенә аның гаилә елында үтүе истә калырлык. Безнең комитет инде 6нчы ел рәттән шушы матур бәйрәмне тарихта без излибез дип аталган шәҗәрә фестивален үткәрә. Бу фестиваль үз тарихын, үз традицияларын, гореф-гадәтләрен саклап калырга теләгән гаиләләрне үз эшенә җыя. Бүген сезне бу залда күрүебезгә бик шатбыз. Катнашучыларга без зурдан-зур уңышлар телибез һәм сезнең яктагы тарихлар, гореф-гадәтләр белән якыннанрак танышырбыз дип өметләнеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Үткәннәр белән бүгенге нәкъ менә сәхнәдә очраша. Һәр гаилә үз нәселенең бер гасырлык тарихын кыска вакыт арасында тамашачыга җиткерергә тиеш булды. Жюри ясаган нәтиҗәләр буенча гаилә тарихында гасыр кайтавазы тарихта без излибез шәҗәрә конкурсының муниципаль этабының җиңүчеләре дип измәдән Җиһаншин һәм Саматовлар нәселе танылды. Икенче урында Шыңардан Абдрахмановлар, Мөбарәкшиннар гаиләсе 3нче урынны яулады. Беренче урынга 50, икенчегә 40, өченчегә 30 мең сумлык сертификатлар тапшырылды.